Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы сезнең белән Рузил Мингалимов һәм алга таба бүгенге төп темалар хакында. Междуречье торак комплексы эшчеләре йортлар төзелеп бетүен түземсезлек белән көтә, әмма архитекторлар һаман да проектларны расламый, сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Берсе бәрдергән, икенчесе өстеннән чыккан. 27 яшьлек хатын-кыз урында жан бирде. Бурышлы булган кешеләрне без бүген туктатабыз. Туктаталарда һәм түләттерәләр дә. Юл приставлары юл өстендә бурычларын ачыклый. Шәһәрдәшебез Илнур Бинтубаев җәмәгать тәрбиячесе бәйгесендә катнаша. Ул авыр яшь студентлар белән эшли. Җәмәгать тәрбиячесе нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Шәһәрдәшебез белән Ләйсән ханова очрашты. Балаларга янгын сүндерү җайланмалары. Инспекторлар күп балалы гаиләләргә кунакка йөри. Вокал, бию һәм сәнгатьле уку номинацияләрендә көч сынаштылар. Шатлык яшьләр үзәге күрше-тирә район һәм шәһәр яшьләрен үзенә җыйды. Шәһәр төзелеше советы утырышында Междуречье торак комплексын төзү хакында сөйләштеләр. 28 өлешче 17А 25 йортының төзелеп беткәнен көтә. Торак комплексы проблемалы. Биредә төзелеш эшләре 2008 елдан ук башланды. Ләкин төрле сәбәпләр аркасында туктатылды. Хәзер җир яңа инспектор Алексей Горшков кулында. Ул йортларын кыска вакыт эчендә өлгертергә әзер. Әмма эшчеләр белән проблема хәл ителде дигәндә генә архитекторлар бу җир алтын мәйдан дип каршы чыкты. Кайберәүләр Елга, Серафим, Саровский храмы яны территориясе һичшиксез ял итү өчен культуралы үзәк булырга тиеш ди. Шәһәр советы утырышында хәбәрчебездә булды. Яңа инвестор шәһәр төзелеш советына 2 проект тәкъдим итте. Проектлар бер-берсеннән аз аерыла. Һәр берсендә дә 18 катлы 5 подъездлы торак йорт бар һәм тагын берничә йорт урнашкан. Иң элек шәһәр төзелеше советы вәкилләрен Елга яры территориясына 17А25 микрорайоны яшәүчеләре генә хуҗа булмасмы дигән шик борчыды. Для ступен для жителей поселка Зябь тоже? Тоже там заборы не стоят. Мне кажется, со временем там поставят шлагбаум и скажут «до свидания». Утырыш дәвам иткән сайын архитекторлар бу территорияның кыйммәтен ныграк аңлый башлады. Биредә парк булдырырга кирәк дигән фикерләр яңгырады. Шунысын искәртергә кирәк, инвестор эшчеләр белән булган проблеманы хәл итәргә алынганчы бу мәйданны төзекләндерү турында беркем дә уйланмады. Это бесценный земельный участок. Бу зур кыйммәткә ия булган участок тарихи әһәмияткә ия. Бу урында берничә мең квадрат километр мәйдан алдым дигәч тә, аны кырмыска оясына әйләндерергә кирәкми. Миңа калса, бу сирәк җир мәйданнарын дөрес максатларда кулланмау булачак. Инвестор тәкъдим иткән план буенча биредә киләчәктә балалар бакчасы, мәктәп төзү мөмкинлеге дә булачак. Әмма бу перспективада архитекторларның күңеленә хуш килмәде. Инвесторга әлеге участок хисабына шәһәрнең башка урыннарыннан икенче җир кишәрлеге бирергә тәкъдим иттеләр. Давайте так, еще разок подготовимся, да? Почитайте, посмотрите. Тагын бер уйлап карыйк. Әгәр бу парк шәһәр өчен кирәк икән, әйдәгез эшмәкәргә икенче җир кишәрлеге бүлек. Шәһәр өчен бу парк кирәк бит. Әлеге вариант кулай түгел дип аңлатты инвестор. Беренчедән территорияда иске проект буенча 18 хатлы йорт инде төзелә башлаган. Аны кирдән сүтеп ташлау мәгънәсезлек дип аңлатты ул. Өстәвенә 30га якын шәһәрдәшебез бирдә йорт сатып алуга үз акчаларын керткән. Просто у этого дома есть дольщики. Бу йортның өлешчеләре бар. Хәзер инде нигезе дә әзер. Без өлешчеләр белән проблемаларны өйрәнәбез. Мин аларны кая куйым? Нәтиҗәдә архитекторлар инвесторның хәленә керде. Ни дисәң дә җир инде төзүче милкендә. Шуңа күрә инвесторга барлык теләкләрен дә исәпкә алып, икенче проект әзерләргә куштылар. Междуречье проблемасын бер айдан соң яңадан утырышта караячаклар. Шәһәр төзелеше советы утырышында Междуречье торак комплексын төзүдә сайлап алу өчен 5-6 проект катнашырга тиеш дигән фикергә килделәр. Инвестор Алексей Горшков 3 ноябрь көнне бәйгедә катнашырга теләгән архитекторларны Елга портында урнашкан офисына чакыра. Шу көндезге сәгать 3-тә узачак. Биредә проектларга карата таләпләр каралачак. Төп шарт 18 хатлы өлешчеләр өчен төзелүче йортның проектына тиергә ярамый. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Андрей Рачеев, яңалыклар. КАМАЗ ноябрьдә атнасында 5 көн эшләячәк. Бу хакта карарга автоиган җитәкчесе Сергей Кагогин кул куйды. Шул рәвешле КАМАЗның барлык заводлары һәм бүлекчәләре киләсе айда тулы эш атнасына күчә. Бу заказлар артуга бәйле үзгәреш. Гәрчә башта ноябрьдә заводда туктап туру көннәре булачагы турында хәбәр ителгән иде. Берсе бәрдергән, икенчесе өстеннән чыккан. Тынычлык һәм автозавод проспектлары киселешендә бүген иртән юл һәлакәте теркәлде. 27 яшьлек хатын-кыз урында жан бирде.
Авария иртәнге 5 сағат 45 минутта була. Киария маркалы автомобиль Тынычлык проспектында сул як полоса буйлап уют кафесына таба хәрәкәт иткән. Автомобиль йөртүче әйтүенчә, аның алдыннан гына такси машинасы барган. Таксист резко останавливается, я начинаю... Таксист кисәк туктый. Мин аны уң яктан уза башладым. Соңгы моментта әбинең юл аша чыгуын чамаладым. Кабат сул полосага күченә башланганда, аны көзгө белән тиеп киттем. Оннары инде төзәтә алмаслык хәл була. Шул юнәлештә үк хәрәкәт итүче Калина маркалы автомобиль бәрдерелгән җәяүленең өстеннән чыга. Язмыш шаяру диярсең, машинага наклейка беркетелгән. Имеш, бу автомобиль хуҗасының исәбендә эш бәрдерелгән әби. Машина резко тормозит. Алда баручы машинаның кисәк тормозга басуын күрдем. Туктый башладым. Тәгәрмәч астына хатын-кыз керде. Тизлекне белмим, күпме булгандыр. 40 км/сәгать чамасыдыр. Кстати, дорожно-транспортное происшествие. Авариядә алган җәрәхәтләрдән җәяүле хатын-кыз урында ук һәлак булды. Юл транспорт һәлакәтендә катнашучыларның гаип дәрәҗәсен тикшерү ачыклаячак. Пенсионер хатын-кыз юлны тиешле урында чыкмаган. 2 машина йөртүченең дә тәҗрибәсе 3 елдан да ким булуы билгеле. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, Айрат Закиров, яңалыклар. Чаллы юлларында рейд. Юл приставлары бурыччыларын ачыклау максатыннан оога чыкты. Инспекторлар һәм суд приставлары фатирлары өчен бурыччылары булганнарын туктатып, урында ук әҗәтләрдән котылырга мөмкинлек бирде. Владислав Никулинның торак коммуналь хезмәтләре өчен бурычы җыелган. Шәһәрдәш өчен бу яңалык булды. Фатирда әтисе яши. Әҗәтләре җыелган дип уйлап та карамадым ди ул. Бүген бурычын түләргә туры килде. Судебный приставлар прибор белән торалар. Значит, дорожный патруль. И бу кешенең менә тоткан, әле туктатканнар машинаны. Бу кешенең долгы бүген бурычы 35 меңнән артык. Менә ул әйтә, минем акча бар ди, хәзер могу ди түләргә. Төшерү видеокамерасы Чаллы проспектында тора. Шәһәр хисап үзәге белгече бурычлыларның машина номерларын теркәп бара һәм аларны рация аша юл хәрәкәте иминлеге хезмәткәрләренә тапшыра. Аннан соң бу эшкә автоинспекторлар һәм суд приставлары кушыла. Бурычлы булган кешеләрне без бүген туктатабыз. Кешеләр түлиләр. Хәзерге вакытта 1 сәгать эчендә 60 мең взыскали инде. Ул управляющий компания буенча жилкомсервис. Бүгін рейдқа паритет идарә итү компаниясы белгечләре дә чыкты. Бу оешма 88 күп фатирлы йортка хезмәт күрсәтә. Яшәүчеләрнең бурычлары күп җыелган. Задолженность на 1 октября. 2 айга түләнмәгән бурычлар белән санаганда 1 октябрьгә 59 миллион бурыч җыелган. Менә бүген чыккан кебек суд приставлары белән актив эш алып барыла. Рейд вакытында бурычлыларны тотабыз. Бүгенге рейд вакытында паритет идарә итү компаниясы файдасына бурычлы шәһәрдәшләрдән 96 мең акча кайтарылды. Илсия Валиуллина, Гүзәл Хәбибуллина, яңалыклар. Яңа елдан спиртлы эчемлекләр сатучылар саны кисәк кимергә мөмкин. 1 январьдан яңа закон гамәлгә керә. Аның буенча алкоголь белән сату алу итүчеләр ЕГАИС системасын кушылырга тиеш. ЕГАИС башкача әйткәндә бердәм дәүләт автоматлаштырылган мәгълүмати система. Ул спиртлы эчемлекләрне җитештерү һәм сату процесслары дәүләт контролендә булсын өчен кертелә. 1 январьдан кибетләрдә урнаштырылган махсус җайланма алкоголь җитештерү заводларыннан күпләп сатып алу очракларын, 1 июльдән сәүдә урыннарында алкоголь эчемлекләрен сату очраклары да бердәм серверда теркәләчәк. Алкоголь җитештерүче эре предприятиеләрнең күбесе сату эшләрен әлеге система аша эшли. Тулаем кушылып беткәч, сәүдә нокталары ЕГАИСсыз алкоголь сатып ала алмаячак. Республикада бу системага кушылу эшләрен 20 декабрьгә кадәр төгәлләргә телиләр. Махсус комиссия төзелде. Аның җитәкчесе итеп премьер-министр орынбасары Василий Шехразиев билгеләнде. А если мы каждый день не будем работать, мониторить в большей степени... Әгәр көн сайын мониторинг уздырмасак, бизнеска ярдәм итмәсәк, проблемалар барлыкка киләчәк. Декабрьдән Россия халкы яңа елны бәйрәм итә башлый. Шуңа күрә авырлыклар булырга мөмкин. Мониторинг нәтиҗәләре күп кенә авыл, район, шәһәр кибетләренең бу системага кушылырга әзер булмавын күрсәтә. Төп сәбәп махсус җайланма сатып алырга финанс кыенлыклары һәм әлеге законның җитдилеген аңламау. Чаллыда ЕГАИСка кушылырга әзер булмаган 127 сәүдә ноктасы бар. Мы вот уже третий раз собираемся. Без инде 3нче тапкыр җыелышлар уздырабыз. Киләсе атнада мэр катнашында да очрашу үткәрәбез. Бу системага кушыла алмаучы оешмаларны бергә җыярга сөйләштек. Әлегә исемлекне төзибез. Шәһәрдәшебез Илнур Биндубаев җәмәгать тәрбиячесе бәйгесендә катнаша. Ул авыр яшь студентлар белән эшли. Җәмәгать тәрбиячесе нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Шәһәрдәшебез белән Ләйсән Ханова очрашты. Балаларга янгын сүндерү җайланмалары. Инспекторлар күп балалы гаиләләргә кунакка йөри. Вокал, бию һәм сәнгатьле уку номинацияләрендә көч сынаштылар. Шатлык яшьләр үзәге күрше тирә район һәм шәһәр яшьләрен үзенә җыйды.
Мужской вокальный ансамбль «Антем» открывает новый творческий сезон. В составе ансамбля профессиональные музыканты с консерваторским образованием, лауреаты международных конкурсов и участники музыкальных проектов Санкт-Петербурга. 3 ноября в 18:30. Органный зал. В настоящий момент в России и СНГ остается актуальной проблема острой нехватки донорской крови и ее компонентов. Проект позволяет найти доноров крови в любой стране и в любом городе совершенно бесплатно. Если ты готов помочь, занеси себя в базу адресных доноров или становись веб-волонтером проекта. Качественное решение проблем при катаракте и глаукоме. Опытные офтальмологи. Снятие очков у детей до 1,5 диоптрий. Клиника Газизовых. 1408. С профессиональными праздниками! С Новым годом, днем рождения или свадебным торжеством! По поводу и без повода! Поздравляйте своих коллег или близких на телеканале Челны ТВ. Бегущая строка всего 160 рублей слово. 40 трансляций в день. Прием объявлений по телефону 56 15 09. Поздравить повод всегда найдется. Ну и как вам? Не надоело? И сколько еще вы будете смотреть рекламу своих конкурентов? А могли бы заказать свой ролик и транслировать его на любом телеканале. Студия производства видео и аудиорекламы «Челны ТВ». Оперативно, качественно, профессионально. Яңалықтар шығарылышын дөйем етебіз. Сіздің білен эфирда Рузил Мингалимов. Яш өсмірлеріні яман юлдан сақлаушылар, жәмәғат тәрбиешілері турында шулай дейлер. Аларның бірісі Илнур Миндубаев бүгін республика көлемінде шоллы данын яқлай. Жәмәғат тәрбиешілері арасында конкурс бара. Хабаршыбыз Лейсан Ханова шәһәрдәшібіз белән очрашып, әлеге һөнәр иясе нинди булырга тиешлеген білді. Политика такая, что учеба не должна страдать от того, что человек занимается общественной деятельностью. Илнур Миндубаев инде 2007 елдан бирле җәмәгать тәрбиячесе булып эшли. Бүген ул үз тәрбиясендәге Никита Васильев белән 46-нчы мәктәпкә килде. Бу очраклы түгел, яшүсмер биредә укыган, тәртипсез булган. Дәрес калдыруларны әйткәндә юк, хәтта ата-анасы да аның белән нишләргә белми иде ди укытучылар. Все, сажайте, все, забирайте. Никита сам говорит, сажайте меня вот туда, я знаю, куда можно. Штаб утырышында байлык булмаганнар белән эшләү бүлеге җитәкчесе Римма Искандрова Никитаны форпостка җәмәгать тәрбиячесе Илнур күзәтүенә биргә тәкъдим итә. Уңай нәтиҗәсе шунда ук сизелә. Егеткә форма бирәләр, ул көн саен күнекмәләргә йөри башлый, хәрби-патриотик лагерьга барып кайта. И вот после того, как он приехал, Никитаның лагердан кайтуы турында вахтада ук хәбәр иттеләр. Һәркем ул көнне аның мактау кәгазе белән кайтуы турында гына сөйләде. Бу мәктәп өчен зур яңалык булды. Появились новые друзья, там очень много людей ходит туда. Яңа дусларым артты, форпостка бик күп кеше йөри икән, күнекмәләргә йөри башладым. Кул сугышына да өйрәттеләр, барысы да бушлай. Һәркем минем кебек форпостка языла ала, слетларга, ярышларга барабыз, миңа бик ошый. Илнур Миндубаев тумышы белән Коми республикасыннан 16 яшендә ул институтка керү максатыннан Чаллыга күченә. Шул вакыттан бирле мөстәкыйль тормыш алып бара. Җәмәгать тәрбиячесе булу ошый ул. Называть подростка трудным, наверное, это все-таки немножко неправильно. Авыр яшүсмерләр дип әйтү белән килешмим. Зурлар арасында да төрлесе була бит. Бары тик бер-береңне ишетү, аңлау гына кирәк. Җәмәгать тәрбиячесе куллана торган төп алымнарның берсе ул яшүсмерләрне спортка җәлеп итү. Гренада паркында көн саен күнегүләр үтә. Илнур җәмәгать тәрбиячеләре арасында үткәрелүче бәйгенең шәһәр турында җиңгән иде. Хәзер ул республика күләмендә шәһәрдән яклый. Яшүсмер өчен кызыклы шөгыль табу гына кирәк. Аны яман юлга басудан саклап калып була ди ул. Ә мондай очраклар шәһәрдәш тормышында шактый. Лейсан Ханова, Рацакиров, яңалыклар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре балаларга янгын сүндерү җайланмалары бүләк итте. Быел республикада коткару хезмәте оешуга 20 ел тула. Шул айдан инспекторлар күп балалы гаиләләргә кунакка йөри. Исправный паспорт есть, пломба есть, давление есть, все в норме, новый огнетушитель. Выдергивается пломба, выдергивается чека. Направляется по трубу и нажимается сверху на очаг. Направляется и в принципе все. Янгын вакытында яки ут чыга калса нәрсә эшләргә, бу хакта гаиләдә яхшы беләләр. Зинаида Тимерова 10 бала әнисе. Ул кичкенәдән үк балаларга янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен өйрәтә. Кеше туганнарын тәрбияләүгә зур апалары да өлеш кертә. Шырпы белән уйнамаска балаларын өйрәтәм. И газны яндырмаска зурларсыз. Зурлар булганда гына. Апалар тыңлыйлар алар.
Янгын куркунычсызлыгы кагыйдәләрен нәкъ менә күп балалы гаиләләрдә искә төшерү кирәк ди инспекторлар. Октябрь айында Кубань өлкәсендә фаҗига булды. Шәхси йортта алалар өйдә булмаган арада 7 бала янып үлде. Как пользоваться, знаете, не знаете огнетушителем? Янгын сөндерү җайланмасын куллану кагыйдәләре турында балаларга да, олыларга да сөйлиләр. Бу көннәрдә республика буенча хәйрия акциясе уза. МЧС инспекторлары күп балалы гаиләләргә янгын сөндерү җайланмалары бүләк итә һәм кыска гына инструктаж уздыра. Инспекторлар белән очрашу балага бөтенләй икенче төрле тәэсир итә ди 7 бала әнисе. Гаиләдә бүләкләргә сөенделәр. Как-то было у нас, что... Берсендә балалар урамда зажигалка таптылар, аны шатлатырга теләделәр. Мин янгын сөндерүчеләр күрсә ачулана дип аңлаттым. Чаллыда бу акция Комсомол районында гына узды. 2 гаиләгә янгын сөндерү җайланмаларын бүләк иттеләр. Инспекторлар шулай ук Тухай районының берничә авылында да булып кайтты. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. 2 көн дәвамында Чаллыда 2015 шәһәр студентлар форумы узды. Нур яшьләр үзәгендә 200 студент җыелды. Әлеге форумга быел 14 ел тулды. Аның кысаларында шәһәр студентлары советына рәис сайланды. Рәис постына 3 кайда дәгъва итте. Шәһәр студентлар советы җирле иҗтимагый яшьләр оешмасы шәһәрнең 25 мең студентын үз иченә ала. Форумда студентларның үзидарә рәисләре, тәрбия эшләре буенча проректорлар, Татарстан лигасы студентлары вәкилләре катнашты. Шәһәр студентлар советының оешма составы үзгәреп тора, әмма максатлар үзгәрешсез кала. Монда аларның хукукларын якларга һәм мөһим мәсьәләләрне шешәргә өйрәтәләр. Без ел дәвамында бик күп мероприятиялар оештырабыз. Шуларның иң олысы, минем уйлавымча, ул яшьләр көне. Без аның оештырында бик актив катнашабыз. Шулай ук безнең мероприятие ул студвесна. Без яшь студентларның талантларын сәхнәдә күрсәтәбез һәм шуны оештырабыз. Форумның беренче көнендә катнашучыларга билим тренинглары, мастер-класслар күрсәтелде. Чит ил студентлары берлеге автоградтагы яшәү, уку мәсьәләләре турында түгәрәк өстәл үткәрде. Яшьләр оешмасы белдерүенчә, шәһәрдә 400-гә якын чит ил студенты укый. Есть совет. Безнең шәһәр студентлар советына башка юнәлештә эшләүче студент советлары керә. Монда гади студент та кабул ителә ала. Бары тик безгә килеп әңгәмә үткәрергә кирәк. Без аны кабул итәбез һәм алдагы планнар белән таныштырабыз. Пленар утырышта шәһәрнең студентлар советына сайланучы кандидатлар үз программалары белән чыгыш ясады. Форум шәһәр студентлар советына рәис сайлау белән тәмамланды. Аның постына 3 кандидат куелган иде. Алар Алексей Володин, Давид Арушанян һәм Карина Рахманова. 59 балл җыеп Алексей Володин шәһәр студентлар советына рәис итеп сайланды. Илсия Валюлина, Айрат Закиров, яңалыклар. Бизнес-инкубатор резидентлар җыя. Февраль айындагы инкубаторда эшмәкәрләрнең саны 5 тапкырга артты. Хәзер биредә 21 резидент. Һәркем үз проектын яклауга гариза яза ала, яшь аерымлыклары юк. Бизнес-инкубаторда мәктәп укучылары да, пенсионерлар да үз проектларын чынга ашырга мөмкин. Без төрле бүләкләр әзерләдек. Ул английский өйрәнер өчен сервис Lingualeo, проектның сайтын ясау өчен сервис LP Cloud, бер ай буена онлайн банк белән бушлай куллану һәм маркетинг исследованияларга доступ. Халкым чишмәсе сыйыкмасын. Әлеге максатны күздә тотып, шәһәребездә татар яшьләре фестивале үтә. 6 ел рәттән ул үзенә 30 яшькә кадәрге егет-кызларны җыя. Алар сәнгатьле уку, вокал, бию, уен коралларында уйнау, милли киемнәр тәкъдим итү номинацияләрендә көч сынашты. Татар яшьләре фестивалендә катнашырга Алабуга, Әлмәт, Менделеевский, Түбән Кама шәһәрләреннән һәм Тукай районыннан кешеләр җыелды. Әниле кызлы Фәрхетдиновалар Тукай районы Калмый авылыннан килгән. Бик дулкынланалар. Бигрәк тә кечкенә кыз репетиция ясап файда урнаштырган күргәзмәне карап чыктылар. Кызым Айзиләгә 7 яшь. Бу бәйгене авылыбызның мәдәният йорты хезмәткәрләре катнашырга дип тәкъдим иттеләр дә без каршы килмәдек. Кызым инде 2 яшь ярымнан Тукай районы Балкыш фестивалендә 2 яшь ярымнан җырлый, лауреат исемнәре алып бара. Мин сәнгатьле сөйләм дигән номинациядә катнашам. Һәм үзенең шигыремне укыячагымны, сөйләячәгемне укып китәм. Габдулла Тукай, Теләнче. Кыш, буран, салкын һава, яфрак кадәрле кар төшә. Җил куа карны, һаман да кар төшәм дип тартыша. Кул эшләре күргәзмәсе быелгы бәйгенең яңалыгы. Жюри аларга аерым бәя бирә. Фестивальгә килүчеләр эш техникасы буенча мастер-класслар алды. Это просто сувениры. Бу сувенирлар, алар юка киездән. Бер атнада эшләдем. Курчаклар, келәпүш менән дә. Бу безнең мәчет шикелгән.
Лилия Ахметова башкаруында син сазыңны уйнадың көйі бүтін тамашачыны таң калдырып уйланырга мәҗбүр итте. Төбәгара фестивальнең нәкъ менә шушы милли көй белән башлануы чыннан да бәйгенең исеме җисеменә килүенә бер дәлил. 22 сентябрьдә игълан ителгән бәйгенең сайлап алу туры 22 октябрьдә шатлык яшьләр үзәгендә узган иде. Жюри составындагы шәһәрнең танылган артистлары һәм журналистлары фестивальдә катнашучыларга катгый таләпләр куйды. Биредә катнашучы һәркем милли киемнән булырга тиеш. Быел шунысы белән үзенчәлекле, башка еллардан караганда, быел безнең татар халкының кул эшләре һәм инде милли костюмнар күрсәтү кертелде. Башка елларда безнең җыр, бию, сөйләм культурасы булса, быел шушы номинациялар белән аерылып тора. Халкым шишмәсе төбәгара фестивале тагын бер кат талантларга байлыгын күрсәтте. Бәйгедә иң яхшы уен коралында уйнаучы номинациясендә Илнур Казанбаев, милли кул эшләре номинациясендә Менделеевскийдан килгән Оксана Шалаумова, сәнгатьле сөйләүдә Фәнзилә Җәмилова һәм татар сылулары бию төркемнәре җиңүче дип табылды. Аларга бүләкләр һәм грамоталар тапшырылды. Илсөя Валиуллина, Айрат Закиров, яңалыклар. Безнең яңалыкларны tvchilni.ru рәсми төркемендә карый аласыз. 14 сәгатьтә көн яңалыклары эфирга чыга. Көн дәвамында республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Мин Рузил Мингалимов белән саубулашам. Сез яңалыклар чыгарылышын карадыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.